Казанда быйыл 2-нче тапкыр милләтебез хәзинәләре дигән балалар лагерінің профиле сменасы уза. 7 көнлек лагерда ни эшләргә өлгереп булганын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Милләтебез хәзинәләре дип аталган махсус смена 2000 елдан бирле үткәрелә. Оештыручылары Идел татар яшьләр үзәге. Безнең быел 2 смена булды. Беренче смена 30 майда башланды, анда 18 көн булды. Ул сменага килделәр күптән безнең кичкенә балалар, кемнәр укуларын бетереп өлгерделәр. Хәзерге көндә 7 көнгә килделәр, инде олорак балалар, күбесе 9 сыйныфын бетереп, экзаменнар биреп, безгә ял итәргә килделәр. Әйтәсем килә идемнәр турында һәрберсе аларның әйдәман булып кына түгел әле, аларның икенче яклары бар, алар остаханәләр алып баралар, остазлар, безнең бар актерлык осталыгы, вокал һәм тагын шулай күп кенә остаханәләр эшләп килә. Лагерга баруыбызда балаларның бик тырышып остаханәләрдә шөгыльләнгән чагына туры килде. Милләтебез хәзинәләре лагеренә беренче тапкыр килдем. Хәзер безнең мастер-класс, без монда биебез. Хәрәкәтләрдән күренгәнчә татар халык биюе остаханәсе. Балалар бик теләп киләләр һәм бик авызга карап торалар, аякларга карап торалар. Нинди хәрәкәт безгә бирәләр икән дип. Мин монда төрек телен остаханәсен алып барам. Без балалар белән монда уйныйбыз. Балаларга бик нык ошый. Алар теләп йөриләр. Һәр уеннарда мин уйныйм, әйдәгез мин барам дип әйтәләр инде. Милләтебез хәзинәләре лагере башкаларынан Россия төбәкләрендә яшәүче татар балаларын берләштерү, аларга телне, гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне, тарихыбызны өйрәтү юнәлешендә эш алып бару белән үзенчәлекле. Без монда күп нәрсә эшлибез. Монда дискотекларга йөрибез, кызлар белән танышабыз, малайлар белән танышабыз. Күп дус үземә таптым монда без. Мастер-класска йөрибез. Бик миңа монда ошый. Минем исемем София. Мин Асикайдан килдем. Без мастер-класста. Безнең укытучы Гөлнара апа. Лагерь кысаларында үткәрелгән чара аша яшь милләттәшләребез халкыбызның милли традицияләре, гореф-гадәтләре белән якыннан танышалар. Без өйрәнәбез теория. Без ясыйбыз брошкалар, ләли тюльпан. Милләтебез хәзинәләре сменасына барлыгы илебезнең төрле төбәкләреннән 130 бала җыелган. Ә иң мөһиме һәрберсенең күңеленә хуш килгән шөгыль сайлап алу мөмкинлеге бар. Мин актерлык осталыгын укытам балаларга. Серләрен төшендерергә тырышам инде. Ничек тә булса, үзем алар белән бергә нәрсәнедер аңларга тырышам. Алардан да сорыйм, алар миннән сорыйлар. Милләтебез киләчәге лидер яшьләр кулында. Бу малайлар кызлар киләчәктә дә сынатмас. Мөршидә Җиһан, Ринат Заһибгәрәев, Татарстан яңалыклары.